Узган елда да ниятем бар ие, ничектер булып чыкмады, барып чыкмады. Шул вакытта авырсындым. Бәлки инде ниятем дә хәтле кичле булмагандар ул елны, узган ел инде. Быел ничектер инде өйдә булгач, шушы карантинда инде үз ролен уйнады. Авырлыгы беренче көнне бар. Монсы бер сүзсез. Менә ничектер беренче көннәрне бер мәлне менә сәгать 2 белән 3 арасында, 2 белән 4 арасында бик каты су эчәсе килә башлый. Беренче көннәрдә. Мама. Ау. Менә? Әни. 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 Менә? Ал. Па. Рухым да җыелып беттемесең, ниятем дә урынына килде дип әйтиммесең. Менә минем әбием бик дини. Ул менә урын өстендә ятканда да тасбихын тартып, намазын урын өстендә укып шулай гүргәсе булды инде ул безне. Менә ул безнең бурычыбыз дип, әби менә өйрәтә килде. Шуңа күрә әкертен генә ничектер балаларга шуны да сеңдерәсе килә. Мин ничек уразага кергәндә 56 килоем. Шул 56 кило. Кимемәдем дә, артмадым да, ничек бар шулай. Көнезен карап йөрисеңне, дип. Менә шул инде кичкә ифтарга кадәр шуны карап йөрисең инде аннары. Моңа караган мәче кебек кайрактан дип вакытларда була. Җиңеллек рухи яктан, наверное. Не больше организмда менә әйтәм бит, мин сизмәдем. Менә рухи яктан җиңеллек, кайбер әйберләргә ничектер җиңелрәк карый башладым дип әйтәмсең. Мәсәлән, менә бит инде авыр вакытлар була, име? Аллаһ Тәгаләгә үзебезгә бик кыен вакытта гына анарга мөрәҗәгать итәбез бит инде, бит. Шул вакытта гына телебезгә ала башлыйбыз бит. Без бит аны онытабыз. Менә иртән торып, менә Аллаһка шөкер тордым дип, кич белән ятканда Аллаһка шөкер исән сау гына үземнең ястыгыма яттым дип, без бит андай әйберләрне онытып барабыз дигәндәй. Менә шушы ураза аенда ничектер антылган дугаларны да искә төшерәсе килә. Менә әби өйрәткән дигәндәй, мәрхүм әби өйрәткән. Аннары бит инде садакаларыбызны да бирергә, җиткерергә тырышабыз бит инде. Әби гелдә әйтәдер. Гаеттә яңа пар носки булса да киегез дип. Чистарынып, яңа кием белән киенеп каршы алыгыз дип әйтәймсең инде. Менә узган елларда көттермидер. Быел ничектер ул көнне күңел көтә. Мама. Это дисезек. Ой, мама.